Казан сөйлей. Хайырлы күн иптәшләр. Тапшыруларыбызны башлыйбыз. Фуат Галимуллин дигәштә күз алдына күп кырлы талант иясе килеп баса. Казан Федераль университет студентлары өчен таләпчән, әмма гадел профессор остаз, күп санлы укучыларына йөгерек телле, үткен каләмле әдип. Радио тыңлаучыларга ул йөрәкләргә май булып ягылырлык бәрхет тавышлы, тәмле телле сүз остасы. Тапшыруыбыз геройы, күренекле әдәби тәнкыйтьче, әдәбият галиме һәм педагог, филология фәннәре докторы, профессор, Юрий Левитан мәктәбен узган профессиональ диктор Фуат Галимулла улы Галимуллин. Мин дөньяда радио барын белми дә идем әле. Чөнки 14 яшькә кадәр безнең авылда радио дигән нәрсә бөтенләй юк иде. Һәм менә безнең өйгә дә шыбыклар суздылар, һәм пучмакта түгәрәк тәлинкә барлыкка килде, һәм шуннан Казан сөйли дигән сүзләр яңгырый башлады. Менә шуннан соң мин дөньяда Казан барлыгын, шул кадәр халкыбызның киң мәйданнарда яшәвен, төрле кешеләр булуын белә башладым. Һәм инде ничектер үзем дә, шушы радиодан сөйләсәң иде, диеп кызыга башладым. Әмма ләкин аңа бер кайчанда омтылмадым. Фуат Галимулла улы Галимуллин 1941 елның 21 мартында Татарстанның Кукмара районы Арпаяз авылында дөньяга килә. Мәктәптә уку белән бергә колхозда эшли, тракторчы ярдәмчесе була, ат җигеп, төрле эшләр башкара. Авыл яшьләре һәм укытучылары белән концертлар һәм спектакльләр куюда катнаша. Алабуга мәдәният агарту училищесын тәмамлап, клуб мөдире булып эшли. Кукмара райкомында мәдәният өлкәсе бүлеген җитәкли. Җырчы буларак Казанда оештырылган үзешчән кешеләр смотрында катнашып җиңү яулый. Консерваториядә атаклы педагогларда дәресләр алып, Россия күләмендәге җыр конкурсында бик уңышлы чыгыш ясый. Җырчы артист булырга тели. Анда мин Фасил Әхмәтовның Мустафа Нугман сүзләренә язган Таң йолдызы дигән серенадасын җырладым. Таң йолдызым аяк булсын юлда иркәмә, нурларың белән аны син назлап иркәлә. Аннан инде бик югары ноталар китә, иртән әзерләнмичә җырлап булмаянсың. Музыкаль редакциядә эшләүче Фәүзия апа Бурнашева бар иде. Ул әйтә, әйдә ди, ул смотрда үзеңне ничек хис иттең, шулар турында бер-ике авыз сүздә әйт әле диде. Мин студиягә алып керделәр дә инде, сөйли башладым. Шуннан шул Фәүзия апа әйтә, туктап тор әле ди. Үзе каядыр чыгып йөгерде, кешеләр җыеп алып кергән бу. Менә тәрәзәнең, студия тәрәзәсенең теге ягында бер 10-15 кеше җыелып кергәннәр име. Әйдә сөйлә хәзер. Шулай сөйли башлаган идем, студиягә мәһабәт гәүдәле, күзлекле бер абый керде дә, мине шулай утырган җиремнән арттан кочаклап алды да, син кайда йөрисең? Без сине ничә еллар эзлибез бит инде ди. Бу радионың җитәкчесе Фәтхи Фазылҗанов булып чыкты. 1967 елда Татарстан Министрлар Советының телевидение һәм радио тапшырулар комитетына ир-ат дикторга конкурс игълан ителә. Фуат Галимуллин анда катнашып, 80ләп көндәш арасында җиңеп чыга. Шулай итеп, Фуат Галимуллинның тормышы кискен борылыш ясый. Радио тарихында карасагыз инде ул электә ул Камал апа үзен итәрәйде, Элис Гадилев үзен итәрәйде, Даниил, Фуат инде. Аннары Талгат Хамаш. Ләкин монда бер нәрсә хак.
тавышы матурлыгы һәм матур традицияның берсеннән беренә бирелеп баруы ни. Һәм аларның берсенең тәҗрибәсен икенчесе өйрәнеп кабул итеп, һәм үзләренә генә хас тавыш белән эшләп китүләре бик мөһим. Радионы шул бизи. Әле Фуат Галимуллин турында сүз бара икән. Мин инде халык мәхәббәте лауреаты дисәм дә, ялгышмам кебек, һәм безнеке булып калды да ул шулай. Радиода мине бик җылы каршы алдылар, бик матур мөнәсәбәт күрсәттеләр. Менә шушындай яхшы булсын тагын да дип тырыштылар. Аларга менә һәр вакыт күңелемдә рәхмәт хисләре саклап йөрим. Һәм инде мине телевидениегә да җәлеп иттеләр. Индус Сирматов белән шушылай тыгыз хезмәттәшлектә эшләдек. Ягъни уннарча ел буена радиода, телевидениеда менә тамашачылар белән аралашып, аларга хезмәт күрсәтеп яшәү бәхете туры килде. Мин чынлап та очраклыгына әйтмәдем. Бу минем өчен бәхет иде. Фуат Галимуллович белән ныклап торып танышуым, хезмәттәшлек итә башлавым менә шушы телевидениедә чыгарып килә торган җомга көн кич белән тапшыруына бәйле. Ул инде әдәбият, сәнгать, мәгърифәт, мәдәният, халкыбызның тарихы, аннан соң бүгенге сәяси вакыйгалар менә шуларны яктырта торган бер альманах иде. Татарстан китап нәшриятында чыккан яңа китапларны ала, һәм аның поэзиямы ул, прозамы ул, фәнни берәр китапмы яки техник китапмы, нәкъ менә шушы китапны укырга тиешле кешеләргә яраклы итеп сөйли белә. Фуат Галимуллин үз чорының таләпләренә туры килә торган эталон диктор. Әзер текстны дөрес, төгәл итеп укучы. Эфирда халыкка, тыңлаучыга якын итеп, күңелләренә үтеп керерлек итеп җиткерүче. Әлбәттә, микрофонга ияләнү бик җиңел генә булмады. Чөнки ул вакытта Татарстан радиосы татар телендә эшләүче бердән-бер әнә шушындай массовый информация чарасы иде. Безне Европаның яртысы диярлек тыңлый иде. Хәтта ерак төбәкләрдән дә шалтыраталар яки янда хатлар язалар. Мәсәлән, минем бүген дә йөзләгән хатларым саклана. Шуңа күрә аудиторияның зурлыгы бераз каушата иде. Мәскәүгә укырга җибәрделәр 1969 елда дикторлар курсына. Менә анда мин Юрий Борисович Левитан төркеменә эләктем. 4 ай буе анда шөгыльләндем. Ольга Сергеевна Высоцкая, Людмила Михайловна Кайгородова кебек бүйек дикторлар белән эшләргә туры килде. Алардан дәресләр алырга. Менә шунда Валентина Соловьева дигән диктор бар иде. Ул концертлар алып бара, шулай бер сөйләшеп утырганда аңа әйттем. Валентина Сергеевна, менә әйтегез әле, мин микрофон алдына утыргач бик нык каушыйм. Ничек шуны бетерергә икән? Мен әйтәм, соңгы хәбәр укып чыкканда минем инде күлмәгем аркама ябыша, каушаудан, тиреләүдән Ул әйтә, мин нишләргә тиеш? Син Татарстан күләмендә Башкортстанга анда ишеттерерлек итеп сөйлисең, мин бөтен дөньяга сөйлим бит. Ул вакытта мин нишләргә тиеш? Менә син диде ул миңа, бик гади бер киңәш бирде. Бер генә кешене күз алдына китер. Чөнки әгәр дә шул меңнәрне, миллионнарны күз алдына китерсәң, үзеннән үзе синең тавышың көчәя башлар, син шуларга ишеттерерлек итеп кычкыра башларсың. Аннан соң нигә әле бу кычкыра дип сине бурып куярлар, ягъни тыңламаслар. Менә син бер кешенең генә колагына сөйлә, ягымлы итеп сөйлә. Шул вакытта сине яратып тыңларлар, диде. Менә күз алдына китер берәр кешене. Мин инде кайткач әнине күз алдына китереп сөйли башладым. Чөнки белеп торам, әни белә радионың расписаниесын, һәр вакыт эшләрен бетереп, инде ул тыңлап утырачак Менә аңа гына. Һәм шуннан Госман аби әйтә, кара, сине Мәскәүдә әйбәт өйрәтеп кайтарганнар ди. Менә шушы психологик момент дип әйтик минде шушы әйбер. Һәм шуннан соң минем кирәккә-кирәкмәгәнгә тавышка көч ясауларын бетте. Мин инде
кешегә ягымлы итеп, менә үзенә генә сөйли торган булып китте. Менә шулай аудитория белән, халык белән, тыңлаучылар белән элемтәне әйбәтләп урнаштыру өчен шушы киңәшне бүгенге яшьләрдә кабул итеп файдалансалар, бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Fuat Галимуллин дигәчтән аның исме җисменә туры килә. Рус телендәге Левитан белән чагыштырам. Шул хәтле ихласлы, шул хәтле мәгънәле итеп, аннан да ләззәтле дикторны сирәк була. Мин шуңа күрә барыннан да элек Fuat ул татар теленнән тәм таба белүче. Татар теленең мәгънәсен, аның бөтен нечкәлекләрен үз тавышында кешеләргә җиткерә белә. Безнең яңа проектыбыз бар бит. Ул да булса Татарстан авазы дигән интернет радиосы. Аны оештырганда без радиобыз өчен төп тавышны сайларга тиеш идек. Кем булачак ул? Әлбәттә, без коллективыбыз белән уйлаштык та Fuat Галимуллинга мөрәҗәгать иттек. Ул бик тә теләп риза булды һәм бүгенге көндә һәр сәгать саен Казан сөйли дигән сүзләр бөтен дөньяга Fuat Галимуллин тавышы белән яңгырый. Казан сөйли. Иртәнге сәгать 9. Сез Татарстан авазы интернет радиосын тыңлыйсыз. Татарстан авазы интернет радиосы. Үткәннәрне кадерләп киләчәккә атлыйбыз. Бүгенге көндә интернет радиода, интернет проект буларак, дөньяның теләсә кайсы почмагында тыңлап була торган Татарстан авазы интернет радиосы инде ул. Анда Fuat Галимуллинның тавышы булу аны бүгенге буынга һәм гомумән киләчәк буыннарга җиткерүдә, аның исемен мәңгеләштерүдә зур роль уйный дип саныйм. Радиодан хат килеп төште. Мен документларны алырга кушалардыр инде. Шунда бардым. Улакта Фатхи Фазылҗанов сөйләштек тә, "Энем, без сине ди сынау усулы белән ди дикторлык алырга уйлыйбыз" ди. Менә шулай итеп, Fuat Галимуллин белән бераз шөгыльләнү, нине төшенү аркасында мин үземне аның укучысы дип саныйм, мин диктор булып киттем. Fuat абыйны кеше буларак та, аның менә шушы фән эшлеклесе буларак та һәм диктор буларак та мин аңа бик югары бәя бирер идем. Алып баручы шулык диктор дип әйтгәндә, аның шулык таләпләре шулык әйме. Шулык тавыш, интонация, шулык логик паузаларны, логик басымнарны бирү әйме. Нинди официаль материаллар укыганда нинди интонация белән күңелле хәбәрләрне ничек бирергә, ул бит инде тормыш күңелдән генә тормый. Фаҗигале хәлләрне ничек укырга икәнен. Менә шушыларның Fuat Галимуллин чыннан чын мәгънәсендә менә ул мастер дип әйтик. Мәктәптә укыган елларда ук мин һөнәр сайлау турында баш вата башлагач, Казанга Татарстан радиосына хат язып җибәрдем. Шунда минем хатым Fuat абыйның кулына килеп эләккән һәм ул җавапны озак көттермичә миңа язып та җибәргән. Энем, диктор булу өчен югары белем, матур тембрлы тавыш һәм сөйләм культурасына ия булу кирәк дигән. Һәм менә шул көннән башлап, бу 70нче еллар тирәсе мин Fuat абый белән таныш һәм әлеге көнгә кадәр без аның белән якыннан аралашып, сөйләшеп яшибез. Менә минем өчен радио һәм телевидение ул университет булды дип әйтә алам. Чөнки биредә ул вакытта менә бердән-бер радио, бердән-бер телевидение буларак безнең республикабызда алай гына да түгел, бөтен җирләргә таралып яшәгән татар халкының чын талантлы кешеләре барыбер радиога, телевидениега киләләр иде. Шуның аркылы узалар иде. Шуңа күрә шушы урында эшләп мин
күпме кеше белән таныштым, аралаштым, аларның сүзләрен ишеттем, киңәшләрен ишеттем, алардан үрнәк алдым, гыйбрәт алдым. Менә бу яктан радио, телевидение әйткәнемчә миңа төрле яклап үсәргә мөмкинлек бирде. Һәм инде әлбәттә көн сайын радио, микрофон аркылы нинди генә тапшырулар алып барырга туры килмәде. Аларның бит һәрберсенә үз күңелеңне салырга кирәк, йөрәгең аша уздырырга кирәк. Алар барыбер аның хисләреме, аның эчтәлегеме синең күңелеңдә кала, сине байыта. Шул рәвешле әйткәнемчә радио, телевидение минем өчен искиткеч зур мәктәп булды. Фуат Галимуллинның радиодан тавышы ишетелсә, бүген дә һәр кешенең тәне чымырдап куядыр. Күп еллар буена Татарстан радиосыннан һәм телевидениесеннән рәсми хәбәрләрне һәм материалларны гына түгел, әдәби әсәрләрне күңелгә сеңдереп укуы белән бик күп радио тыңлаучыларның мәхәббәтен казанды. Фәният Чанышеваның Фуат Галимулла улы Галимуллинның үзенә багышлап иҗат иткән Казан сили шигыре аның бөтен барлыгы белән чын эталон диктор булуына басым ясый. Көзге җилләр яфракларның соңгыларын җиргә сибә. Караралаш яңгыр ява, бик яман су әллә нигә. Шул ямаслы көзге көнне таныш тавыш котлый безне. Ул хәерле иртә тели, тыңлагыз, Казан сөйли. Килеп керде дусларымны бик сагынган чакта гына, алып китте Казанына, Чаллы, Кама якларына, иркәләде колагымны әткәмәнкәм теле белән. Салих Сәйдәшев җырларын алып килде үзе белән. Шушы моңнар узата бара, елларымның агышында, алар җылы агым булып кергән минем язмышыма. Бүген дә моңсу күңелемне ул таныш моңнарга күмде. Ак бәхетләр тели, тыңлагыз, Казан сөйли.